Артистлары Хожи Әфәнде өйләнә спектакле белән саубуллашты. Шәриф Камалның классик әсәрен алар үз сәхнәләрендә соңгы тапкыр уйный. Режиссер Рашид Захидуллин тарафыннан улы 4 ел элек куелган иде. Театрның өлкән артистларына спектакльнең берничә куелышында уйнау бәхете елмайган. Икенче уйнларның спектакль алдыннан булган хис кичерешләре Финзия Газизова репортажында. Татарстанның халык артисты Наил Шәйхетдиновка Хожи Әфәнде өйләнә спектаклендә 4 тапкыр уйнарга туры килә. Төрле рольләрдә, соңгысында ул төп образ Юнус Хаҗины башкара. Диннән көлү булмасын дип. Аны кешеләр әйтәләр, диннән көлү дип. Бу диннән көлү түгел, бердә. Мин хәзер беләм, хаҗда булган кешеләрне, үзем дә хаҗда булган кеше буларак, хаҗда булган кешеләр белән күрешәм дә, шулар арасында нәкъ Хаҗи әфәнделәр бар. Икенче хатын алып, икенче бүлмә биреп, монда да әйтә ул, сине мин икенче бүлмәдә биреп, янымда хуҗалар, хезмәтчеләр куярмын, шулай яхшы иттереп тотармын, үзем мин килеп кенә йөрермен дип. Режиссер Рашид Захидуллин киемнәргә зур игътибар биргән. Татар байлары көн күрешенең матур үрнәкләрен күрсәтә. Бик затлы, байлар шушындай, шуңа күрә матур булганда хатыннар матур киемнәр кигәч кеше матурая бит инде. Монысы инде Хаҗи әфәнде Киләнә бит инде, миңа яңадан Хәлимәгә име? Монысы той күрмәкләре минем. Затлы киемнәреннән һәм яраткан спектакльләреннән артистларның аерыласы килми, ышанып та җитмиләр. Тиздән бит менә 1 апрель, әле шуңа күрә шаяралар микән безнең белән 1 апрель белән алдан ук шулай гынадыр, бәлкем шутка гынадыр бу. Ул рольне бит инде бүтән уйнамаячаксың бу спектакльне. Бу костюмны кимәячәксең, бу калфакны кимәячәксең. Шоу кремонсу. Максулык ничектер соңгы тапкыр дигәч, бүген иртән үк кәефләр әллә ни түгел. Шул. Әле мин бу спектакльгә мандалинда уйнарга өйрәндем. Шушы спектакль өчен дия кирәк. Яшь артистлар өметләрен үзми. Бүген алар яшь кызлар булып уйнаса, бәлки киләчәктә Галимә ролен уйнау насип булыр дип хыялланалар. Хожи Әфәнде өйләнә спектаклен репертуардан алынуын театрның баш режиссеры техник сәбәпләр аркасында дип аңлатты. Финзия Газизова